Ең беренчесе әйтте Пәйгамбәрimiz саллаллаху алейхи ва саллям: "Шабабака qabla hiramiti." Нәрсәди? Ең беренче картлык килгәнче ди, шулай утырганда сахабаларга киңәш итте, шушы 5 нәрсәнең кадерен бел дип. Беренчесен әйтте, картлык килгәнче яшьлек чырыңның кадерен бел ди. Менә әлхәмдүлилләх, монда әзрәк яшьләр утыра. Бигрәк тә аларга ни өчен кисәтте шушы яшьлек чырын кадерен белергә. Чөнки бик яхшы беләбез. Карагыз, дин ничек тормыш белән бик бәйле. Монда да кисәтә 14 асыр элек Пәйгамбәрimiz саллаллаху алейхи ва саллям әйткән: картлык килгәнче яшьлегенең кадерен белде. Ни өчен? Менә безнең көч ташып торган чор энергияның иң көчле вакыты. Кай вакытта? Менә шушындай балалар сыман инде яшүсмер чорда. Шулай бит. Анда көненә 12 сәгать, 13 сәгать, 14 сәгать эшләсәң дә, синең әле тагын каяндыр көч килә. Тагын эшлисең килеп тора, укыйсың килеп тора. Менә инде олая башлагач инде 1-2 сәгатьтән сында инде көчең бетә, бик селкенәсең килми. Шулай бит инде. Монда да бик киләсе килми, ялкауланабыз, барасы килми, хәрәкәтләнәсе килми. Һәм шушы яшьлек чорында бик күп изге, хәерле, яхшы гамәлләр кылып калып була, картлык көнендә шатлык китерә торган. Һәм шуңа да Аллаһ Тәгалә әйтте. Пәйгамбәр саллаллаху бер хадисендә риваят кылына. Нәрсә диде? Сахих хадисләрдә килә. Кем димә шушы яшьлек чорында Аллаһ өчен саклый икән ди, ягъни изгелекләр кылып, хәерле гамәлләр кылып, намаз укып, Аллаһ кушкан уразаларын тотып, халалны харамнан айырып, яшьлеген шушы Аллаһка итәгатькә үткәрә икән ди, картлык көнендә мин аны саклармын ди. Менә тормыштан да бер мисал китерәсе килә. Менә галимнәр әйтә, карагыз ди. Менә ни өчен соң кайбер кешеләр намазны ди 90 яшьтә дә ди басып укый ди. Кайбыраулары инде 60 яшьтә дә ди көчкә генә урындыкка утырып укый ди. Галимнәр шундай сорау бирделәр бер вакыт. Менә ни өчен ди? Әгәр дә сез ди теләсәгез ди, шушы хадискә нигезләнеп әйттеләр алар. Менә картлык көнендә дә буыннарыгыз шундай язылган, намазларыгызга үз аякларыгыз белән, үз кулларыгыз белән сәҗдәгә китеп, рукука китеп, урындыксыз укыйсыгыз килсә ди, нишләгез ди? Менә шушы яшь вакыттан бирле ди, үзегезне ди Аллаһка багышлагыз ди. Ягъни кичкенәдән намаз укып үссәгез ди, картлык көнендә дә шушы ничә яшькә җитмәсәң дә Аллаһ Тәгалә саклаячак. Менә шулай итеп басып укый алачаксыз ди. Һәм чынлап та менә кайбер авылларда бар шундый бабайлар. Безнең авылда да бар инде 3 бабай, ягъни гел сөйлим инде. Берсенә 92 яшь, икенчесенә менә быел 91 тулды һәм өченчесенә 89. Менә ул бабайлар, алар инде бөтен теге яшьлеген сөйлиләр. Шушы коммунистик чорда үссәләр дә, алар әйтә, менә бер кайчанда ди намазны, динне калдырмадык ди. Нәби бабалар да безне тәрбияләде ди. Шушы дини тәрбия белән инде бер кайчанда ди авызга ди хәмер китермәдек ди. Һәм нинди генә кызу эш булмасын ди, машинадан төшеп булсын манда, кырыстында булдыкма ди, басуда ди, чүпрәк җәеп ди, куртканы куеп ди, намазыбызны үз вакытында ди укыйдык ди. Һәм ди алар да әйтә, без ди шушы картлык көнендә 5 вакыт намазга, мәчеткә йөрүебезне дә шуннан күрәбез ди. Һәм әйттем, сез беләсезме, моңа бит әле дәлил дә бар. Пәйгамбәр саллаллаху әйтте, Аллаһ Тәгалә ди шундый кешене саклаячак ди. Әгәр дә ул яшь вакытында үзен Аллаһка багышлаган булса. Менә бу шушы хадис белән
Аллаһы Тәгалә инде сезгә күрсәтте. Һәм менә шушы яшь вакытта ни өчен кадерен белергә кирәк дибез? Гадәттә шушы энергия ташып торганга күрә, тәҗрибә булмау сәбәпле, акыл булмау сәбәпле кеше күп кенә гынаһлар кылып куя. Һәм яшьлегендә кылган гынаһлары картлыгында бик каты үкенечкә китерә. Кеше бит шулай гел уйлана, фикерли, анализ ясый тормышына. Һәм яшь вакытта кемнедер рәнҗеткән, кемгәдер суккан, кемнедер алдалаган, кайдадыр вообще криминал эшләгән һәм тормыш буена инде үкенеп яши шушы кылган гынаһларын өчен. Һәм шуңа да менә олы яшьтәге тәҗрибәле, гыйлемле кешеләр инде шушы яшьләребезгә, шушы яшьлекнең кадерен белсеннәр өчен һәр вакытта да аңлатып кына түгел, менә үз үрнәкләрендә күрсәтеп торырга тиешләр. Без инде ул менә балаларыбызга, күбегезнең инде оныкларга, менә шушы biz баскан анда яки башкалар кылган тырмага шушы ялгыш гамәлләрне кылмасыннар өчен. Ягъни менә Аллаһы Тәгалә бирде шушы чорны, тырышып гыйлем ал. Аллаһы Тәгалә менә сиңа әлхәмдүлилләh ике аяк бирде, ике күз бирде, ике кул бирде, иштә торган колагың бар. Әлхәмдүлилләh өстәлебездә ашарга ризыгыбыз бар, тора торган йортыбыз бар. Шуңа шөкер итеп Аллаһы Тәгаләгә итагать ит. Менә шул була синең зур рәхмәтен Аллаһы Тәгаләгә карата дип, без аларны үгетләп, шушы яшьлек чырын инде дөрес кулланырга, юл күрсәтеп, аңлатып торырга бурычлыбыз. Чөнки менә күрәбез, яшь вакытта шундый күрсәтү булмаган сәбәпле кешеләр яшьлек чырын, алтын чорны кайтарып булмый торган югалталар, әрәм итәләр. Аннары инде менә 30-40 яшьтә үзләрен тапкач тормышта үкенәләр. Шушы вакытта эшлисе калган икән. Кешем ташып торган чорда менә шушы гамәлне эшләп, мәсәлән, мисалларда китереп китик әле. Менә хәбит инде уктабыз, әбиләрне, бабайларны да инде 50 яшьлек абзыйларны, апаларны, яшь вакытта менә өйрәнәсе калган икән шушы Куръан укырга, яшь вакытта Куръанны ятлап чыгасы калган икән, яшь вакытта укыйсы калган икән, һәм bunlar да язылмый инде дип үкенәләр. Ягъни шушы яшьлек чор үткән, аны кайтып булмый, әмма үкенеч кала нәрсәгә? Шушы изгелекләрне кылмаганга. Ягъни үкенәбез, менә кайбер спортсменнар үкенә, менә яшь вакытта мастер спортын үтисе калган икән, 30-дан соң узгач инде үтәп булмый, шушы результат күрсәтеп булмый. Кеше мәсәлән язучылык белән шөгыльләнә башлый, 40-тан соң, 50-дән соң, яшь вакытта шуны әйтүче, күрсәтүче, аңлатучы булмады, бер язып карадым да, калдырдым бит, шул вакытта менә күреп тордылар бит инде. Шул вакытта киңәш биргән булсалар, язуыңны дәвам ит. Менә бу китапларны укып кара, гәзиткә биреп кара. Хәзерге бу яшымда инде күпме китап язалган булыр идем дип. Ягъни менә шуңа күрә, шушы үкенеч булмасын өчен шундай иң кадерле, көчле, зихенле, эшчән вакытны безгә әрәм итмәскә, һәм безгә дә әти-әниләргә, әби-бабаларга яшьләребезне юнәлтеп күрсәтеп торырга кирәк һәр вакытта да. Менә без уйлыйбыз, шушы балаларыбызны тәрбияләү ул матди яктан тәэмин итеп тору дип кенә. Әмма бу зур ялгышлык, чөнки ашатып, эшертеп торып гына әле ул тәрбия түгел. Без балаларга ярдәм итәргә тиешбез. Нәрсәне? Тормышта үзләрен дә табырга. Үзләрен яратып эшли торган һөнәрләрен, кәсепләрен безгә ошаган түгел, әмма аларның күңелләренә хуш килгән, ошый торган. Чөнки әгәр дә алар бәхетле була алмаячак, күңелләренә менә хуш килгән, ошаган һөнәрне тапмый икән ул үз тормышында инде. Без әйттек дип кенә аннан агроном ясыйбыз икән, безгә ошый дип аны табип ясыйбыз икән, безгә ошый дип укытучы ясыйбыз икән. Әгәр дә аңа ул ошамый, әти әйтте шуңа гына барам дип
Аннан сыйфатлы укытучы да, эшкерсез эшли торган табиб та чыкмыячак. Ошамый әни әйтте дип. Әмма менә безгә күрә белергә кирәк, балабызга кайсы ягы теге сәләте бар. Безгә ошамаса да, була бит кайбер бала, мәсәлән, машиналар сүтеп җыя, ошо юлаңа, менә әле бер көнне бер дустым яза, менә ди, шундый машиналар ярата иде, гел менә машина сүтеп җыя ди, трактор арасында казына ди. Юк инде ди, әтисе менә ди, юк, улым агроном яхшы яши менә, хезмәт хакы да бар, шумарасы да бар дип инде, авыл җирлегендә торалар бит инде. Агрономга укытып чыгарды инде ди, акчасын түләде инде 5 ел буе бит инде. Ашарына эшләргә ташырга кирәк, квартирасына түләргә, бәрбер бит инде чыгым. Юк инде ди, менә укып чыкты ди, тегендә монда бәрелеп йөри ди, әтисе нәрсәгә булмай, май эчендә ятасың анда ди, салкында да, нидә дә дип. Юк ди, менә үзен тапмыйча ди, тегендә эшләп карый, монда эшләп карый дип, агроном да булмады ди. Хәзер инде теге әтисе гел нитеп торгач ди, нәрсәгә ул сиңа дип, хәзер инде машиналарны рәтләүдән дә китте ди. Менә шуңа күрә безгә кичкенәдән шушы үкенерлек булмасын өчен, яшьлекнең кадерен белер өчен нишләргә кирәк? Менә балаларыбызның сәләтен күреп, нәрсәгә тартыла, безгә ярдәмләшеп күрсәтеп торырга кирәк. Тәэмин итү генә түгел, һәм шулай ук әле иң мөһиме, бу дөньяви яктан карадык. Нинди генә оста, һөнәр иясе булма, әгәр дә күңелең Аллаһ белән бәйле булмый икән, һөнәрнең дә бәрәкәте булмаячак. Без дөньяви яктан карагач, инде мин иң башта менә бу ягын беренче сөйләргә тиешем. Ул да булса, яшьлек җырын Аллаһка багышлау, ягъни Аллаһы Тәгалә турында сөйләргә. Улым, яхшы һөнәр иясе булсаң, максат итеп акчаны куйма. Максат итеп куй, шушы эшем белән җәмгыятькә файда китерәм. Аллаһ ризалыгы өчен эшлим. Әгәр дә ул кеше килде икән, син табиб икән, акчасы юк икән, синең бу хезмәт акчага тора икән, әгәр дә мохтаҗ кеше икән, Аллаһы Тәгалә сиңа шушындый зирәк акыл биргән өчен, Аллаһы Тәгалә сиңа мөмкинчелек биргән өчен укып чыгарга, Аллаһы Тәгалә сиңа шушындый әтияни җибәргән өчен укытып чыгарга акча түләрлек. Шуңа шөкер йөзеннән, ихлас күңелдән бәрибер шушы кешегә булыш, акчасы юк дип бурып җибәрмә дип, менә шушындый сүзләр белән, улым, кызым, әгәр дә хәлал белән генә тукланмасаң, нинди генә тәмле ризык ашама, нинди генә кыйммәтле ризык ашама, бәрибер бәрәкәте булмаячак, бәрибер сәламәтлегеңә зыян киләчәк, бәрибер бәхетле була алмыйсың. Әгәр дә кәсебең хәлал булмый икән, күпме генә күп итеп акча эшләмә, икенче яктан зур итеп, күпләтеп ул синнән чыгачак дип, шулай ук без аңлатырга тиешбез Аллаһы Тәгаләнең дә хәлал белән харамын. Улым, кызым, эш булу, кәсеп булу бик әйбәт, әмма намаз вакыты җитте икән, әгәр дә син Аллаһның хакын өстен куймыйсың икән шушы эшеңә караганда, бәрибер шушы эшеннән бәхет таба алмаячаксың. Акча китерсә дә күңелдә бушлык булачак. Шуңа күрә нинди генә эштә эшләмә, улым, кызым. Син намазыңны укы үз вакытында дип, без аларны инде үгет нәсихәтләргә тиешбез. Шуңа да менә бу яшьлек чорын кадерләргә кирәк. Менә мин үземә дә кайтып әйтәм, 34 яшь дә генә булсам да, яшь дип йөрсәк тә, менә мин дә үкенәм, менә хәзер 18-19 яшьлек вакыт булса иде. Шуларны эшләре, Куранны яклап чыгарыйк дип тулысынча, хадис җыентыкларын яклап чыгарыйк дип. Ул бит апалар, абыйлар да әйтә бит инде. Әле шунысы кызык, теге укытып йөрибез бит инде. Балалар әйтә, балаларны укытканда, пенсияга чыккач якларбыз әле, пенсияга чыккач вакыт күп була, безнең егылар бар, бик ишеп бирәләр, хәзрәт, монысын якларга бирмәйне, монысын укырга бирмәйне, вакытыгыз бит инде, егыга хәзерләнәсе бар, тагын нәрсәгә. Шуларны әтияниләренә, әби бабаларына барасың. Яшь вакытта яклыйсы калган икән. Менә яшь вакытта хәтер әйбәт икән дип.
Балалар пенсия чыккач ятлар монда, яшьләр инде үкенеп утыралар, яшь вакытта ятлыйсы калган кабулмый инде дип. Шуңа күрә инде тоже определить свой. Вот. Шуңа күрә менә нитик кадерләрен белик, шушы Аллаһы Тәгалә биргән яшьлек чорын кичектереп бару, аннан соң эшләр менә әле дип ярамый. Аллаһы Тәгалә бирде икән, әле кыямәт көнендә дә иң беренче соралачак шушы яшьлек чорын. Чөнки яшьлек чорда бөтен иң тормышыбызда булган мөһим эшләр эшләнеп кала. Шуңа да Аллаһы Тәгалә кыямәт көндә менә Тирмизи җыентында килә торган хәдистә әйтә: "Ла тазулу кадаман абдин яумал кыямати хатта юсъал ан арба'a." Кыямәт көнендә Аллаһ каршына хисап кылырга баскач, кеше урыныннан кузгалмасты, Аллаһ каршында 4 биргән, Аллаһы Тәгалә аңа биргән 4 нимәте өчен җавап бирмичә ди. Шуның берсе нәрсә ди? Ан шабабихи фима аблах ди. Ягъни яшьлек чорын кайда уздырды? Аллаһ Тәгалә әйтәчәк: "Мин сиңа ди сәламәт йөгереп торган көч-куәтле бәдән, ягъни тән, организм бирдем. Кая кулландың син аны? Изгелектәме? Намаз укып, әтиянигә ярдәм итеп, туганнарга ярдәмләшү, дусларга, инвалидларга ярдәм кулы сузыпмы, шундый хәерле гамәлләрдәме, яки инде хәмер кулланып, зина кылып, башка криминаллар эшләп шундый бузыклыктамы? Әгәр дә инде уңай җавап бирәсең икән, Раббым бер Алла шушы яшьлек чорын тырышып укыдым, мин кешеләргә ярдәм итәргә тырыштым, кайтып әтиәнимә ярдәм иттем, сеңеләремә, энеләремә ярдәм итеп тордым, туганнар белән туганлык җепләрен сакларга тырыштым, аларга да йөрдем. Әгәр дә шундый уңай җавап бирәбез икән Аллаһ каршында шушы нимәтебез өчен, безнең инде кыямәт көне җавабыбыз отышлы булачак.